Салауат Юлаев, Уралым. Акъярдагы 2-нче урта мәктәп укучысы Айгөл Надаргулова укый. Курайда Рөстәм Исәнтаев, итәкчесе Менәүәрә Бохарбаева. Ай, Уралым, Уралым, күгәреп япкан Уралым, нурга сумган түбәһе, күккә ашкан Уралым. Сине мактай йырдарым, сине данлай йырдарым. Тенен күккә ай калка, алтындай балкый Уралтау. Көндез күккә көн калка, көмештәй балкый Уралтау. Битләрендә Уралтау, камыштай карагай урманың, итәгендә Уралтау, балактай болын кырдарың. Кызарып калккан кояшты, хайрап каршылай кыштарың. Дөньяга байыган кояшты, хайрап озата кыштарың. Ай, Уралым, Уралым, һылыу да һылыу Уралым. Үзем бетһә лә телемдә, йырым бетмәне Уралым. Мактап урай уйнаһам, бетмәй дә торган көй булыр. Данлап йырым йырлаһам, бетмәй дә торган йыр булыр. Шәл бәйләнем. Акъярдагы 2-нче урта мәктәптән бию ансамбле башкара. Итәкчесе Һылыу Юлдашбаева.
Башкорт халык йыры «Сыңрау торна». Акъярдагы 2нче мәктәп укучысы Зөлфирә Ярбулова башкара. Кумылда Ижат Әминев менән Женя Иманов. Егеттәр биюе. Акъяр пионерлар йортының бию коллективы башкара. Итәкчеһе Алгу Хакимова. Күбеләгем. Кадир Даян һүзләре. Мәсәлим Вәлиев музыкаһы. Акъярдагы 1нче мәктәп укучысы Гөлназ Сейфуллина йырлай.
Гүзәлия биюе. Актер пионерлар йортынан бию коллективы сыгыш яһай. Итәкчеһе Алгу Хакимова. Башкорт халык такмактарын Шатлык фольклор ансамбле башкара. Итәкчеһе Фәнил Аллаголов. Халык инструментары ансамбле башкаруында башкорт халык бию көйен тыңлагыз. Зарифа.
Матнустар менән бию. Акъярдагы 2нче мәктәптән бию ансамбле сыгыш яһай. Итәкчеһе Һылыу Юлдашбаева. Хәйбулла районы укучыларының Курайсылар ансамбле башкаруында башкорт халык көйләрен тыңлагыз. Сыңрау торна, Сынайым, Әүһәләй. Итәкчеләре Башкортстанның ат казанган культура эшмәкәре Сейфулла Дилмөхәмәтов менән Раил Аллабирдин.
бармак бейеуі. Бүрбай урта мәктәбенән Гөлназ Зәйнәгетдинова башкара. Дуслык бейеуі. Етәксеһе Алһу Хакимова. Акъяр пионерлар йортунан бейеү коллективы сығышы менән беҙ Хәйбулла районы уҡыусыларының концертын тамамлайбыҙ.